Аш бүлмәсендә иң авыр әйбер бүген нәрсә пешерергә дип баш вату. Бу хәл һәрбер хуҗабикәнең башыннан үтәде. Безнең студияда да атна сайын безнең кунакларыбыз нәрсә пешерергә икән дип баш вата. Һәм бүгенге кунагыбыз да шулай ук уйланыр һәм ниндидер бер фикергә килеп, әлеге ризыкны пешереп чыгар дип ышанып калабыз. Әйдәгез кунакның үзен чакырыйк. Автор башкаручы популяр җырчыбыз Фирүзә. Фирүзә Рәхимит. Безнең аш бүлмәсенә без сине көтәбез. Сәлам Булат. Сәлам Фирүзә. Исәнмесез, хөрмәтле ТМТV каналын караучы дуслар. Әйе. Алар да исәнләшә дип ышанабыз. Иштәгән алмыйбыз. Сәлам дуслар, тагын бер кат Фирүзә бик матур бүләкләр алып килгәнсең. Әйе, менә вакытта кунаклар килә, менә ничектер бүләкләрен оныта башладылар әле. Менә килмәдәр. Инде кунакка күчтәнәшсез җирү ул бит инде дөрес әйбер түгел. Иштәсезме? Бигрәк тә татарларда, шуңа күрә мин сезгә сезнең тапшыруга шушындый көзге экспозиция алып килдем. Мин гомумән шундый экспозицияләр ясарга яратам өйдә дә. Минем менә җәй көне җәйгечә, кыш көне кышкы тематика буенча шушындый матур күргәзмәләр урын ала дип әйтим инде. Әйе. Менә бу инде яфраклардан үзең күргәнчә һәм инде монда җәй көне үзем җыйган, үзем киптергән җиләк-җимешләрдән, үләннәрдән файдалы, сихәтле чәй. Кипкән груша, алма, мәтрүшкә, карлыган, чабрец, Иван чәе. Мин моны алып китсәм буламы бүген? Мин мондый үләнле чәйне бик яратам. Biz дә яратабыз. Фирүзә, бик рәхмәт, яме. Хәзер. Тагын менә. Так, менә онытканбыз бит әле, онытканбыз. Бу минем шулмы сөю исемле иң беренче җырым чыкканнан соң чыгарган дискым, иң беренче. Монда үзем язган 15 җыр. Барысы да үзең язган. Үзем язган кийиндә сүзләрен дә шуңа күрә сезнең архивта урын алыр дип өметләнеп калам. Бу минем өчен бик кадерле. Шундай иңме икән. Шигырьләр яза торган җырлар, көйләр алса бик кыйбат хәзер. Композитор шагыйрьләрдән яздыра башласам бик кыйбат. Әйе, ну, молодец. Хәзер дә син бу эшне дәвам итәсеңдер бит команда? Әлбәттә. Хәзер дә үзең башкара торган җырларны авторы синдер. Әлбәттә, минем һәрбер җырымның авторы мин үзем, ягъни көендә, сүзләрендә Аллаһка шөкер, үзем иҗат итәм. Менә рәхәт ишмәсә, менә экономия сиңа. Так, бүләкләр өчен рәхмәт. Фирүзә, шулай да тапшырыбызның шарты син бүләкләр алып килүгә карап үзгәрмәячәк. Бездә хәзер бик каты шартлар. Мин әлбәттә бу бүләкләр өчен сиңа бер 5 балл бирәм инде. Шулаймы? Әлбәттә. Тапшыруның шарты булай. Хәзер безгә элек бит фотографиясын күрсәтәләр иде. Хәтерлисеңме? Рецептны карап, шуны пешереп була дип. Хәзер алай түгел. Хәзер бирелә монда ризыклар җыелмасы, мәсәлән, бәрәңге, ит, суган, кишер, помидор, сыр. Һәм шуларга карап, так, мөгаен моннан менә бу әйберне пешереп буладыр дип уйлап, индер ризык пешерергә тиеш буласың. Тапшыру ахырында әлбәттә фотографиясын миңа күрсәтәчәкләр. Мин үзем дә белмим аны шәйкән әле. Әлегә Силиді шағыштырып қарайбыз да, так, туры келсе, хет яқын келсе, біраздан яқын келсе де. Сен жеңуші, жеңуші һәм жеңуші бұндай бүләк иесі. Шәбәй біртігі вақытта бит мен аны ұттым. Мен аны әнейме алып қайтып бүләк иттім. Әнейің сейінді ме? Ол аны хәзірде бик яратып, шушы табаларда тәмішкелер пішірі. Сен шабатқаш бигерәкті? Әйе, шуңа күрә инде миңа бүгін тағында тұрышырға иде. Тұрышырға керек, еме? Менә бу күкмара табасы синеке булачак. Әгәр дә юк икән инде, таба үзенең иясен көтеп калачак монда. Ярар. Син әзердер бит? Без һәр вакыт әзер. Әзер булса җиңнәрне сызганып, сызганабыз. Тапшырыбызны, пешерүебезне башлыйбыз. Шулай иттереп Фирүзә, менә монда сызык сызабыз да. Менә бу иттереп, уклауны монда куябыз да. Монсы бер төрле ризык килеп чыгарга тиеш. Монсыннан бер төрле. Синең әле бүген бик бай монда ингредиентларың да. Мин черне күргәнчә торып үз алмыйм. Гафу итәрсезме? Так, нәрсә әзерләп була моннан? Моннан нәрсә әзерләп? Син үзең сөйлисең, берсен генә әзерлисең, яме? Ярар. Әҗә фаразлап карап. Мин моннан шулай беләсең нәрсә? Я yok bilmem икән.
Hem ana dige deyip duram, dige tugul. Galupsi deyip etmekşiyim. Yok, bu galupsi tugul. Men mana bunu söyleyeyim. Men Men mana bunu söyleyeyim. Bu nerse? Bu bit qamar indi. Qamara ya. Qatlam qamar. Qatlı qamara ya. Berenge, farış, soğan, yumurta, bütünüsü de o'zimiz oshirtirgan rizq. Hem süt. Eye. Süt. Men ne başka kelmeniz? Bildingmi? Barib jetdi boshqa. Demak. Pirog pishiraman. Asinchik pishirasan pirogni. Mana qilib pishiramiz endi. Ko'rsin. Berengini ishlatasan. Berengini pishiraman boshda, tuyam. Berenge bulamaganda. Süt kirib ketadi shunda. Kirib ketadi shunda. Tuzi kirib ketadi. Moyi kirib ketadi shunda. Farishni qizdiramiz ayirib, so'g'on bilan mana so'g'on. Точно. Butunisi birga boshda pishiramiz-da. Tizamiz-da. Zapikanka bo'lar endi. Ayy, jingilsha o'zi bizcha. Meni boshqa sho'sha keldi. Men o'rdalasmi ishlaymiz zapikankasida mana bu retseptdan bu sirni olaring. Oldirmiz, ruxsat etsalar. Isna. Mana degan big oshisim keldi. Men alla narsalar o'ylab yotmadim endi. Mana o'zi bizcha, o'zi biz oshab o'sgan nayberlar, g'odida, tamlida bo'lar deb men o'sha variantga to'xtalam. Firuza, qarali, bizim tag'in bir bizdan bir yerdan bor. Sen u yordamni qo'llana olasan. Sen kimga da bo'lsa sholtiratib ola olasan hozir. Sholtiratib, tak. Alo! Ey, do'st qizim, Jamila, Zuhra, komanda, Gulchatay. Nasab pishirib bular. Deysingda, ikasi bilan sho'rashlar, ular senga yordam etadilar. Yordam etarga mumkin. Ya tug'aning, opam, ani, kimanda bilmayman. Yo'q endi. Men o'yladim bet endi kishi boshini qotirmayman-da, sholtiratmayman-da, o'zim yosimda qo'yam. Demak, sen o'zing da bek usta kishi. Yarar. Hozir tekshiramiz. Firuza, sen bularni so'yladim, nasada pishiram deding, zapikanka deb angladim. Jamoat, bizni qarag'iz hali. Bizni hatto barangini endi biz kukmara kastrulga soldik. Qo'lni hozir pishiraman deb bulamiq. Qaynab pishaqdaymi? Porsiyasi zo'r bo'lmasin, ama albatta ko'proq ko'rinaymi? Sen bitta itni qo'llanmasang da bo'lar. Berangaga tuz soling, qaynab pishaqdi. Berali, ayda. Ana shular. Berangaga sen bilasizmi? Tuzni qaynab chiqqach solalar. Shulaymi? Ayy. Life Sizga life hack. Kim endi? Ha? Kim? Hozir farsh qizdiramiz. Qarali, sen boshda so'g'on tura, anasan farshni ishla. Nega yo'q? So'g'onni men senga topshiraman. So'g'on men turaymi? Ayy. Shunday. Men farsh bilan. So'g'on ishab. Ayya so'g'on turgan shu bo'laydi. Egali, bizning topshirig'imizdan general partnyori Kukmara Metal Zavod Sabaz zavodi. Agar da aytganimcha, sen bugun topshiriqda jingsang, sen mana bu tovonni o'tashaqsan. Kukmara Saudiya markasi jamoat, u vaqt bilan sinalgan zavod sabab, mana ko'rib turasiz, chekshab etib qo'ynab chiqam. Kim? O'zimizda Rossiyada Kukmarada yetishtiriladi. Haligi shab zamoncha zavod sabalarini siz internetga bitib osha olirga mumkinsiz, yeysa olirga mumkinsiz. O'zlarining firmaning kibitlarini bar Kukmarada o kibitlari ham Qozonda 4 kibit. Mana senga eng yaqini Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park Saudiya o'zagining birinchi qavatida kibit senga eng yaqini. Deb o'ylayman, menga da yaqin u. Bar tag'in Pavlyukin urami 114 adresi bo'yicha ularning kibitlari, kvartalda yashovchilar uchun Musina urami 23B, kimlar edi? Aviatuzilish rayonida yashaydi. Ularga Leningradskiy urami 27 adresi bo'yicha o'rnashgan baxtli kibitining birinchi qavatida mana bunday tobalar, turli diametrli tobalar, qiymoq uchun, baranga uchun, qoboq uchun, kerak bo'lsa grill tobalar da bor, shoqmoqli tobalar da bor edi. Pulov uchun, big ko'p ana saylov mumkinligi aytganimcha kastrullar endi aytib o'tirmayman. Bor shunday qozonlar aktiv yolishsin, boqishada agarda qizdirsangiz, nasada pishirsangiz, poxodga ketsangiz da butun narsani yeb chiqa olasiz mavzuga. Ilib qo'yadigan kacheloklarda hattoki bor. Mana shu kibitlarda bek zo'r rahmat bizning general partnyorimizga. Aydagiz. Menga so'g'on menga. So'g'on turay, men farsh qizdiram. Tak. Firuza, bu bizning tabasida qizlar. Qizdimi? Qizdi. Bizga o'rinlarni almashargadir biraz. Yo'q, ayda olishamiz, ayda. Sen istamoqchi bo'lsan, ayda. Farsh qizdiram bitmaydi. Ayda sen olib borishni bo'la olaysan. Yo'q, men ne? Yo'q, sen ne? Farsh qana qizdiram men. Qarali Firuza, nega biz seni o'lik bir familiya bilan yig'lantirdik? Firuza, Hafizova ketdi. Ha? Qayerga ketdi? Ol bitdi, menim
Синең нәрсә ул? Кыз фамилия миндә бит. Но мин Фируза Хафизова булып чыккачтан, мине бутай башладылар, таба алмый башладылар, чөнки Үзләр таба алмыйлар. шул исемдә, Кайда таба шул алмыйлар сине? фамилиядәге... Салым инспекциясенә таба алмыйлармы сине? Кайда? Юк, Кайда үзләр сине? таба алмыйлар кешеләр, чөнки шундай Азербайҗан, Азербайҗан. Түркстан җырчысы бар шундай. Фируза исеме. Шуңа күрә без инде уйладык та, Без ул кем? Син ирең белән? ирем белән инде просто Фируза булып калдым инде мин. Фируза генә түгел, просто Фируза. Просто Мария бар иде. Просто Мария бар иде. Просто Мария. Просто Мария кая җир икән дип. Просто Фируза. Ярар. Ну, автор булгач, автор белән инде. Ирең фамилиясе әйтергә ярыймы? Насибуллина, Насибуллина. О, ниша Фируза Насибуллина, мин как автор барам инде, Фируза Насибуллина бул. Анда бит все по паспорту. Шулай булгач, Мин сагана дөрес торыйммы? вагырак тура инде. Ние? Монда ирак Вагырак тура әле. Итәле. Вагырак итеп, үзең тура. Туктале, шунда да вагырак кирәк итә. Юк, Мин сиңа онытканмын Менә, менә, сың инде. Сыңдыр шул, сыңдыр. Арбада мин яраткышы, мин эре суган яратам ди кисәкләрен. Югына суганны күтәреп артыгы бай, тотып башларга яратам, беләсеңме? Ярып чыгарсың баштагы. Турарбыз. Ярар. Ага. Невелика беда. Дөрес. Я, карале. Үсенеп Соңгы вакытта ишеткәник, син продюсерлык эше белән шөгыльләнәсең бит. Минем шөгыльләнмәгән эш юк инде. Шигырен язасың, көен язасың. Бер елдан Артыкмы инде ул? артык без Диана исемле кыз белән эшлибез. Аның әти, әнисе чыккан иде миңа интернет киңлекләрендә. Безнең кызыбыз бар, Диана исемле, аның җырлыйсы килә. Сездән җыр алып булмасмы икән дип. Так, шуннан. Шуннан соң, башта аңа хәтле алар минем туган көн исемдәге җырымны аранжировкасын сораганнар иде. Син бирдең инде? Мин бирдем. Güzel түгел бит. Аннан соң язалар булар, бу әле бу хәлләргә хәтле. Менә безгә сезнең шушы туган көн исемле җырыгыз ошады. Без моңа клип снимать итсәк буламы диләр. Үзлатасың. Мәйтәм, ничек инде мәйтәм клип, ничек инде. Ну без бит сездән алдык ди җырны ди. Юк мәйтәм, мин башта аңлаттым, сез миннән җырны алмадыгыз, сез җырның аранжировкасын алдыгыз. Карале, синең җырыңа ичермәкче бар иде. Ой. Шаша инде, ну кеше белми бит инде, ярар, мин аңлаттым да инде. Әйдә суганы салайык анда тизрәк. Ней, шуннан соң бер матур гына җыр язып бирдем. Һәм ул җыр белән ул TMTV премиясын хәтта алды. Ки. Менә сиңа вәт нинди уңышлы җырлыган бит ул, Шуннан соң икенче җырны яздырдык. Ансына премия бирделәрме? Ул җырда ул әлегә радиода бара. Ялгышмасам. Бурычта бирәме? Син ансына бахатырга булдың. Бурычта бирә, бурыч. Әйдә бурычны күбрәк сал, син бурыч бит ярдәм. Мин Сал давай да. Мин суганлы бурычлы фарш бит ятасам. Эше суган булды бу, Әйбәт суган булды бу. Мәсәләләр, суган булса, ут булсын, ут булмаса, юк булсын. Суган түгел ул бала. Әйбәт. У бала түгел, малай турында әйтәм. Балага карата әйтелгән. Малайга карата. Баланың да җинесе малай кешегә карата әйтелгән. Так, шулай итеп, синең хәзер бер проектың бар, Диана. Ну мин бит инде ничек дип әйтим инде. Мин бит балалар өчен дә җырлар язам. Балалар җырларыбыз безнең хайран уже. Мәсәлән, 2015 елларда мин бит татар малай исемле җыр язган идем улыма. Ул җыр инде хәзер бөтенләй теге бик популяр булды. Бик популяр, чөнки аның исемендәге конкурслар бара. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдә инде миннән һәр вакыт аны сорыйлар. Мин һәрбер кешегә менә түләүсез шул җырны җибәрәм. Рәхәтләнеп безнең балаларыбыз үзләренең татар булулары белән горурланып, җырлап, шуларны башларына сеңдереп үссеннәр диеп. Молодец, менә монсы аерым игътибарга лаек. Рәхмәт. Шуңа күрә мин аны бөтен җаным тәнем белән теге
Сүзләре Атушы синеке бирәм. ме? Сүзләре дә кейде шулай ук үземнеке. Син малайың Минем башкарды башта мы аны соңара? малайым, улым инде җырлады. Шулай ук без аның белән конкурсларда бу җыр белән чыгышлар ясадык, гран-прилар алдык. Һәм инде теге өлкән классларга күчкәч ул җырны ташлады да. Жыр өлкәсен. Җыр Булдани, өлкәсен, рәхмәт. җырчы карьерасын тәмамлады да. Хәзер Шуннан карьерасы соң- кайсы өлкәдә дәвам итә улымның? Хәзер ул инде без инде укырга керү буенча. Якын чыксанда була хәзер. Хәзер китәкме? Синең 11-нче сыйныфта укыйсың? Әйе. Бу кирәкмәс, наверное, безгә. Сын. Әйе шул. Җылатып тора ул безне. Җылатып тора бу безне, әйе. Җылатып тора. Так. Әйбәт кеше ул, кара, миңа бик эшле. Иң ярты эшең бетте түгелме соң инде монда? Хәзер нәрсә генә калды? Хәзер Мин үзем багып торам, син берәр нәрсә эшләргә мөмкинсең. Булай безгә шулай кирәк түгел. буларга кирәк түгел. Мин яратмый теге лишний әйбер булганны. Шуңа күрә миңа эшләгән җир чиста булсын, пөхтә Мин булсын. дә шулай яратам шуларны, мин дә шулай яратам. Так, йомырканы камырның өстенә сыларбыз, майны пюрега салырбыз. Хәзер без көтәбез буларның әзрәк әзрәк пешкәнен. Яра син балаларың икәү бит. Кара әле, син олоны әйттең дә, син балаларың бит икәү, Фирүзә. Ишәү. Әйе, синең эшне дәвам итәләрме соң? Җыр өлкәсенә ничек дип? Минем Калганнарына кар. өченчесе бәләкәйнең бар, таланты бар. Без аңа инде фортепианоларда алдык. Ул уже уйный. Уже Моцартның кирәген бирә ди. Уйный, әйе. Теге гади генә көйләрне инде ул уже баскалый. Чыгаргалый. Ярата, әйе. Киләсе елга музыкаль мәктәпкә барыбыз дип торабыз инде. Эй, балакай күрәселәрең бар икән әле. Әйе. Ай. Ну, үзенең теләге булса әйбәт. Теләге бар әлегә. Зинһар өчен музыка мәктәбендәге укытучылар беренче 3 елда сольфеджионы алып куйыгыз биракая. Балаларның теләген тәдиме? Теләген шул сольфеджи бетерә инде. Сольфеджи. Бәрәңге пешмәде микән безнең? Шәбешә хәзер. Әйе, ярар. Уртанчысы. Уртанчысы инде безнең спорт. Бит инде хәзер 7 ел. Спортивная акробатика белән шөгыльләнә. Без инде быел КМСка барабыз, Алла Ай, бирсә. Аллакая, балакая. Бик катлаулы хезмәт, көн саен тренировкалар 5 сәгать. Инде Зияратамысың? ярата, яратмаса бит инде ул эшне эшләп булмый, анда йөреп булмый. Ул бит теге заставить итеп бар занимация итә торган. Ну, башта бит бар, әтиәниләр кабулет итә. Юк, иң беренче аның үзенең теләге булды. Минде теге тасмалар белән, матур купальниклар белән чыгыш ясыйсым килә диде ул. Шуннан соң без аның белән спортка киттек. Әйе, бу минем уртанчы кызым турында сүз бара. Без киттек гимнастикага. Ул бит гимнастика белән шөгыльләнәм дигән иде. Ага. Ну, анда бит аларның үзләренең критерийлары Бар. әйттеләр, әйе, сезнең кызыгыз ни? Шундай. Мощный дип әйттек инде сезгә. Сезгә акробатика туры киләчәк дип. Без инде акробатикага барга риза булдык инде. Һәм менә ул инде 7 ел шөгыльләнә. Аларның һәр вакыт ярышлары, шундай спортивный лагерьлары. Сбор дип әйтәбез. Сбор, әйе, Сочиларда булдылар инде алар уже берничә тапкыр. Менә. Шуңа күрә бик серьезно аның белән. Аның белән әнисе дә инде бик серьезно шөгыльләнә, илтә алып кайта көн саен. Минем эш шул. Бик серьезный. Кара әле. Әйе, син үзеңә килгәндә, син бит иң башта көйләр язучы, җырчылар түгел, син шигырь язгансың түгелме син иң беренче? Шулай. Шуннан башландымы? Менә, гомумән, кайчан булды ул? Менә Миңа билгеле мәгълүмат буенча. Әйдә, балачакларга кайтып. Әйе, кайтып килгән. Әйе, мин менә мәктәптә укыганда ук Син 70-нче сыйныф. ярата идем. 7нче сыйныфлар тирәсе. Әдәбияттан, литературадан сочинениелар язарга яратадыр мин. Син? Мен беренче тапкыр күрәм теге. Сочинение язарга яратучы кешене. Ой, минем һәр вакыт 5тә 5 була торган иде сочинениелар. Кирип китәдер инде. Ул бит хәзерге кебек менә телефоннан гына түгел, авылгыда библиотекаларга барып, анда киштә китаплар арасыннан эзләп, аны актарып, теге кирәкле материалларны берничә китапта эзләп, шуларны укмаштырып,
сочинениялар язарга яратадыр мен. Һәм шушы Bir сүзсіз. теләк инде мине Алабуга институтына алып килде, татар теле һәм әдәбияты бүлегенә. Һәм мин искәрмәстән Әлі сен инде команда әлі шигырь язмадың әле ул вакытта. юк әле язмаган идем. Так, Алабугага килдең, әйе. Безнең анда Тулпар исемле шигырь түгәрәге булуын белгәчтен шунда бардым һәм түгәрәккә йөри башладым. Һәм беренче шигырьләрем минем шунда yazıla başladı. Benim hatta onlar tege Alabuga Nuru isimli gazetelerde, institut külemde gazetelerde basıla başladılar. Так, birinchi şiir hatırlıyorsun mu? Şunu soru beribizin har bir şairga birinchi şiir özünü hatırlıyorsun. Ol indi әни турында иде. Теге авылдан китеп, шул сагыну хисләре турында иде ул шигырь, беренче шигырь. Сагындым сине, әнием кадерлем. Читтәге кызын сагынганга тәрәздә әни күзләре. Күңел уйларын уртаклашып, бар аның сөйләр сүзләре. Менә оныттым инде калганын. Калганын укырсыз минем җыентыгымда. Мин менә шушы җыентыкларны чыгарам дип бит инде шундый уй килгән миңа. Хыял Шуңа касымга килдең менә инде. Китап чыгарам дип. Юк, Алабугадан соң. Ярар чыкты син. Юк, мин анда әле теге җыр белән дә мауга башладым бит инде. Шунда Алабугада. Шәрәфиева ярып, Резда Шәрәфия булып җырлаганым да бар иде. Минем пародияларда күрсәттем инде мин. Бер туттырып Карадың, иркәләдең, насладың, күз нурларың алып килде миңа сөю насларын. Нормальный карады, әйбәт кеп чыга икәнсең. Алай гына түгел, мин пародия 5 кешегә күрсәтәләр. Так. Реза Шәрәфиева. Ярарсың. Тагын. Сәнифә Рангулова. Әйе. Ах, егетләр, танышасыз бик җиңел, көн сайын алмаштырырга. Кызлар перчатка. Түгел. Кызлар перчатка. Без бит перчатка түгел. Кызлар перчатка түгел. Әйе, аннарсын Эльвира Розалига күрсәтәдер мин. Аның кайсы җырына? Көнем нигә кара, йолдыз нигдәшә, бәхет нигә ерак, кайгы янәшә. Көнем нигә кара, йолдыз нигдәшә, бәхет нигә ерак, кайгы янәшә. Һәм исемә тагын бар икән белмәдеңме? Тагын да әле. Бер икәү ишә булды әйдә хәм. Тагын кемнәр? Икәү калды. Бәширова. Башир Насирова. Әйе. Башир Насирова, юк, Башир Насирова. Баширова дисәм, бөтен шаңны инде. Баширова дисәм дә аңлар. Башир Насирова. Шәм, яңа ни җыры? Әмер. Балларым дием сине, гөлләрем дием сине, балларым дием сине, гөлләрем дием сине. Айлы-гыйлы гөл чәчәк, өзелеп сөям мин сине. Аллы-гөлле гөл чәчәк, өзелеп сөям мин сине. Җитәме? Ди 5-нчесе иштәсе. Җитәр, наверное. Нужели салават. Лидия Ахметова. Анда. Анда классический кирәк. Көнләшмә, көнләмә, көнләмә, җанымны телмәлә, телмәлә. Көнләүләр китерер мең бәла кемгә дә. Көнләшмә, көнләмә, көнләмә. Син әле кыланмышларны. Юк, афәрин, анда күрәбез анда. Мин уйламаган монда пародиялар күрсәтәләр. Мин үзем уйламаган синең пародиялар куя белгәнен, ясый белгәнен мин. Ну шулай да Шәрәфиеваның миңа җырлары бик ошайдыр. Мин аның белән җилләндем дә шуңа. Репертуары инде. Әйе. Аның кебек җырлап та йөрдем. Җыр белән кызыксынуым шунда башланды дип әйтәсем Кашан Реза Шәрәфиев белән таныштың син? Сез таныштыңмы бер-берегезгә? Монда килгәч әйе. Таныштыңмы бер-берегезгә? Әйе, монда килгәч. Юк, ул бит әле Болгарларга килә торган иде. Мин специаль Болгарга барадыр аның концертын карарга. Да. Нидә, институтта укыган вакытта. Шуннан соң инде мин инде җырчы булырмын. Җырчы булмасам, шагыйрә булырмын дип Казанга килдем. Казан әлбәттә инде кочаклап каршы алмады да. Теге торыр җир булмау. Шуның ише кыенлыклар минем хыялымны икенче планга калдырды. Һәм мин җырны онытырга мәҗбүр булдым дип әйтик инде. Һәм чыгып киттең кияүгә.
Çok gittim men. Kaya gidesin? Kiyevge. Yo'q, ishga o'rnashdim, 2 ishda ishladim. Vallahi. Tege zarplatlarını jiyib endi eng birinchi zarplatını әниге olib qaytib, aның көңілін синдіріп, ikkinchi zarplataga üstке әйберләр алып, tunlar, әлі ул tunны қара әлі 10 yıldan соң гына мутоновый tunны 10 yıldan соң гына қарасам 52-нче размерны сатқаннар миңа алдап, представляешь? Базарда. Өзім бетінде 44-нче размер. Теге мутон тун алганың мәлле? Мутон тунны. Мутон туннар бары. И шуны миңа алдап сатканнар базарда. Мин моны 10 yıldan соң гына, 10 yıldan соң гына билдим. Минем бетінде размер 42-нче размер, бит. А сиңа не сатканнар? 52-нче размерны сатканнар. Ну ул хәзер оверсайз инде. Ну ул хәтле теге синде асылып тора димәлле. Ул хәтле асылмаганда шикелле иде инде ул. Но мин аны теге әйтәм бит 10 yıldan соң кая моның теге модасы бетә, әзрәк үзгәртеп тиктерим әле дип карасам, ул 52-нче размер. Размер. 52 нормально. Ул вакытта шулай иде бит инде. Костюмнарны да шулай зурракна вырыс алыш иде. Инде минем үземдә шулай ишинде. Мин дә ул костюмнарны әле хәзердә киеп карыйм, костюмнар менә булай. Ого. Ул вакытта шулай иде аның не? Принципы дип әйтәләр. Алай әйтсәң сөз, тәртсәң көз. Ярар. Казанга килдем. Көтүп эшләдең дә? Эшләдем, кияүгә чыктым, икенче баламны таптым. Шуннан соң менә монда нәрсәдер менә тыңгы бирми бит инде. Иҗат менә монда кайный. Шигырьләр җыелды, менә моның хәтле бер стопка. Моны ишәтергә. Мин инде ул шигырьләр белән Шәмсия Җиһангированың тапшыруларында да булганым булды. Ул инде хәтәр генә минем күңелләрем күтәреп, синнән була, давай дип шундый җылы киңәшләрен дә бирде. Рәхмәт, Шәмсия апа. Шуннан ары мәйтәм, нигә барып кайтыйм әле мин? Мин бит инде күңелдә шушы шигырьләрдән җыентык чыгару. Шундый хыял барлыкка килде. Так. Хәзер мәйтәм, яра, әйдә барып кайтыйм әле Мөхәммәд Мирза янына. Ул вакытта Язучылар берлегенең рәисе иде. Үзебезнең район кешесе, мәйтәм, безнең күрше авылдан бит инде мәйтәм, әзрәк киңәшләрен бирер, бәлки ярдәме тияр дип инде аның янына киттем. Бардым, сөйләштек. Ул минем шигырьләремне менә булай гына карап чыкты да, җырга бара дип үзенең рецензиясен язып кайтарып җибәрде инде мине. Миңа инде әлбәттә инде бу. Бу нәрсә бу башкага бармы, җырга бара дигән. Җырга бара, җырга бара, җыр текстлары. Мин инде моннан соң мин борчылдым. Ничек инде мин бит инде бөек шагыйрь булырга әзерләнеп инде ул вакытта инде. Тукай премиясеннән битләнгән инде бу. Шуннан соң үзем кайтам, борчылам инде. Кәеф төште инде. Шуннан соң ничектер өстән фәрман килгән кебек булды. Бәймәйтәм, җырга барга дигәч, бит инде миңа җыр язарга кирәк дигән уйлар белән өйгә кайтып кирдем дә, шуннан бик узак үтмичә, менә шулмы сөю исемле җырны беренче җырымны яздым да куйдым. Яздым да куйдым. Нәрсә белән яздың? Инде инструмент белән. Просто. Мин инструментта уйный белмим. Шын. Син табигатьтән талантлы димәк. Шулайдыр. Мин уйный беләм, менә ки чыгара белмим. Мин уйный да беләм, Баянда да бераз шигырда да беләм. Аның шигырын мин студент вакытта язганмын. Гитара белән дә. Шыппый менә. Шуннан соң мин бит инде бу җырны бирдем, радиоларга бик теге уңышлы китте дип әйтсәм дә дөрес булар. Дөрес, син. Аны яраттылар. Шуннан соң мин махым бер 15 җыр язып аттым да, аны дисканы чыгарып та куйдым. Менә шулай. Менә шулай. Нәрсә әйтәсем килә, бу җыр, шулмы сөю җыры, ул минем тормышымны да үзгәртте. Гомумән, үземне дә үзгәртте дигән, үзеңә ышаныч тартты бит инде бу шуңа. Шуңа күрә мин инде хәзерге вакытта шушы җыр язу минем юнәлешем дип. Ушымтасыңа җырлап бир инде, шуны сөйләм. Дип дигән карарга килдем. Ушымтасын. Кирәк түгел иркәм, килеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Хисләр сүнгән күптән, сөю шулма икән, мине ялгыз иткән. Кирәк түгел иркәм, килеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Хисләр
Күзләр сүнгән күптән, сөешелмә икән, мине ялгыз иткән. Bu jırım bilen mende seni bildim. Әле biz әле концертlarda çıkış жасап жүрек. Шулай бит. Bizde қонақта Фируза жамағат мә шундай тарих, мә шундай биографияны сөйләп қойдық әле біз тизгенә сөйләп қойдық. Біз рекламаға хәтлеп. Хәзер безнең тәмлек рәши бездә тәмле реклама. Безнең инде эш бетте диярлек. Син хәзер менә камырны җәясең дә. Без инде аны озатабыз. Духовка. Сүндердеңме? Сүндердем. Монда безнең бәрәңге дә. Әйдә, бәрәңге Хәзер буламын да ясый без тизгенә. Дуслар, сез реклама карап алыгыз. ТНТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген автор башкаручы Фируза эшли. Молодец. Бик тиз эшли икән. Камераны сүндергәч. Камераны кабызгач күбрәк сөйли ул. Сүндергәч бик тиз эшләп. Димәк, без алдык кабаттан менә Күкмараның бар шундай табасы. Бу махсус духовкалар өчен җәмәгать. Гранит ультра күренеп торасыз линиясе. Күкмара табасында суган белән фарш пешеп чыкты кызды. Күкмара кастрюлендә бәрәңге буламыгы инде әзер. Хәзер Хәзер нишлибез? катлам камырны әзрәк җәйдек. Монда җибәрәбез һәм өстенә кат-кат җәйәбез. Бу катлы булачак безнең. Катлы дип ягын Катлы пирог. Без кырыклардан таштырып тормыйбыз инде. Туташтырып булмый монда. Бу Кирәк ябышмаячак бу камыр. Ябышмаячак. Бер яктан кирәк тә түгел аны. Әйе, менә шулай әйтәбез дә. Так. Беренче катына бәрәңгене җәябез. Мәле җыеп җибәр әле үзең. Әйдә үзең эшләйме? Монда кашык белән кергә ярыймы? Ярый инде, но кырмаган әйме тебен. Кырмасам яхшы була. Җитергә тиешмәй калса, бәрәңгесе әзрәк булган ди. Нинди күбрәк бәрәңге. Юк, әз түгел. Җитәме? Таман гына. Җитәме? Конечно. Юк, буламык күбрәк булса, мин ашарым аны. Мисал калган бирмен. Гел шулай. Шәңгә сездә дә бар бит инде? Шәңгә бар әлбәттә. Шәңгә сездә бар, Актанышта бар. Аның калганы шәңгәне, пешергән көнне буламыклы кастрюльне. Тәмле була улай. Шәп була димме? Дәмәни калдыр, шунда буламыгын асын. Шот. Әле күптән түгел, тагын бер пешергән ик шулай. Дәмәни калдыр, мәсәлән, балачакны искә бар кирәк. Тире башлады. Ярар, балачак дигәннән балаларым. Балаларым өчәү әйттем. Пешерәләрме, вакытлары каламы? Менә спорт дигән берсе ЕГЭ 11-нче хәзер инде 11-нче сыйныф ЕГЭ хәзеренә берсе спорт белән. Яңа бер кем булышамысың өйдә? Безнең Ирең. Ирең эштә инде. Ирем дә булыша. Безнең аннары балалар арасында хезмәт бүленеше дигән әйбер бар. Шун. Өйрәт әле менә минем дә эшәү ничек бүләргә икән аны, әйдә. Олысы ни эшли? Юк, мәсәлән, олысы Эшли. икенче катны менә мин или эшләргә кирәк, или сөйләргә кирәк миңа. Сөйләсә эшләми, эшләсә сөйләми. Олысы икенче катны җыештыра, кечкенәсе беренче катны җыештыра, менә шулай. Уртанчысы? Уртанчысының эше ул ни? Табак савытлары. Табак савыт аның өстендә. Әлбәттә инде посудомойкада аласын да чыгарасың. Мин тутырдым куйдым. Мин карар гына биреп торам. Дөрес эшлисең, менә шул. Фәрман. Балаларны жәлләргә ярамый, эшләтеп үстерергә кирәк. Тегезме? Бездә шундый принцип, балалар кичкенәдән эшләп үссеннәр, аңласыннар, җаваплылык тойсыннар, җаваплылык әйе. Чөнки җаваплылык ул тормыш иткәндә бик кирәкле әйбер. Иң кирәкле бердән Иң кирәкле әйбер, әйе. Һәм бигрәк тә ират өчен. Бигрәк тә ират өчен шуңа күрә инде әгәр алай-болай эш эшләнмәсә, аларның инде әтисе белән бик серьезный разговорлары барлыкка килә инде. Так. Неужели кайыш белән? Юк, бездә андай әйберләр юк. Без уртага салып, утырып, тынычлап, чәй эчеп, шулай мәсьәләләрне шулай шишәргә тырышабыз инде. Хәзер бит бөтенләй башкача, ул бит элек кенә мәктәптән кайтасың да үзеңнең эшеңне белеп эшлисең. Мәктәптән кайту белән малларга су ташырга, шигендер белән бәрәңге турарга, өйне җыештырырга, ул безнең куанга сеңгән, без аны үзебез белеп эшли торган идек. Мәктәптәге өй эше бирәк, домашний задание. Без аны вакыт калса гына эшлибез. Калса гына эшлидек. Хәзерге балалар алай түгел.
Шуңа күрә инде алар Хәзерге балалар дамашка бик күп. Дамашка бик Намазларга күбәя. вакыт Ну, юк. уртанчысының инде бик эшләргә вакыты әз, чөнки аның ул 9-да гына кайта тренировкадан улжап. Ан укыга вакыты каламсың, укырга вакыты Калмый диярлек. диярлек, ну, тырыша инде. Әгәр тормышын спорт белән бәйләсә Ярып инде бара. бер яктан. Әйе. Акча санарга өйрәнсә, Вот шул. исемен, фамилиясын дөрес яза белсә. Шул җиткәнлеген бит. Мин шәһәр саныйм, әлбәттә шаяртам җәмәгать, яме Так. Булдымы, җитәме? Аха. Өстибезме? Булды, бик матур булды. Кара, бу бик матур булды. Карасаң җәмәгать. Әйдә, әзрәк өстиген син ит яратасың. Мин яратам әлбәттә. Мин иткә. Ит. Мин нәтиҗә одарга да мөмкинме әле? Алай күбрәк булыр ул. Наша булса җитәр дип уйлыйм. Һәрбер авыл баласы кебек ит бәрәнгә. Әйе. Безнең так, син булай эшлә. Үстенә Син тукта, өстенә каптым дигәндә тегесендә әйдә әле. каплыйбыз. Әйдә мин синең иңдәге Фирүзә булыйм әле. Так, монысы эшләре. Ха? Юк инде, Фарман син биреп мине торучы. бөтенләй алай ни дип уйлама инде. Фәрман биреп торучы гына дип. Ну, гомумән хатын-кыз инде ул әлбәттә теге өйдә. Yo, балалар тәрбиясе гомумән хатын-кызга күбрәк эләгә. Мин килешәм. Шулай. Балалар тәрбиясе дә авторитеты бар әлбәттә, сүздә юк. өйдәге чисталык, пөхтәлекне саклап тоту ул минем истә инде, ул минем эшем. Мин уйлаганым робот-пылесос өстендә дип теге. Юк. Андый Хәзер әйберләр. шундый бер модада икән. Әллә синең бар? Юк шул. Аны Мин үзем бит салсам. робот-пылесос. Та-та-та-та-та. Салабыз әйдә. Кулга пылесос тотып торсаң әлбәттә. Так. Миңа булышкан булыйм инде. Тотып тор. Ая, өстенә беренче сылыйбызмы моның? Хәзер моның өстенә йомырканы бутарга кирәк. Бутап салырга кирәк. Менә бу савытта. Biz аны хәзер бутап салабыз. Әйе. Эшкә кирәк түгел. Юк. Мин инде фотканы кыздыра куйдым җәмәгать. Ого! Шәп. Җылынамы? Җылма. Әнә шәнечкә алып, Сылап куябыз. бик тәмле ризык килеп чыгар. Әйе, үзебезчә гади генә туклыклы самый главный ирләргә Һәм бик тиз әзерләнә торган. теге шәй белән, теге Кирпеле тәмле шәй шәй белән. Кирпеле шәй белән. Әйе. Гомумән сезнең гаиләдә шулай ук. Кадер ризыкларны әзерлисең, күбрәк өстенлек тиз әзерләнә торган. Яисә син. Төрлечә кәефкә карап. Бүген балалар, гаиләм Кытай кухнясы. Юк, андый әйберләрне без ресторанда гына ашыйбыз өйдә. Япон Үзебез кухнясы. ашап үскән әйберләрне пешерәм мин өйдә. Минем хәзер кызым булса, уртанчы кызымның вакыты булганда ярдәмгә килә. Якшәмбе көнне. Әйе, макарон по-флотски пешерә. Макарон по-флотски. Кичә генә әле паста карбонара ясады. Махсус теге кибеткә барып, пармезан сырлары алып, Пицца по-итальянски. Карбонара баны. Гамганга. Шуңа күрә минем ул яктан да эшем җиңеләя, Алла бирсә. Алар яшьләр кыланалар хәзер теге. Вок пешергән булып, вок. Юк, андый әйбер белән. Нигә вок? Вок та Ошамый безгә, ул юк андый Кытай әйберләре ошамый безгә. Юкма. Анда Кытайның да бер нәрсәсе дә юк. Анда Кытайның соя битеге, ансыда инде Кытайның соус кына инде. Тауык итеннән вок. Булды бу. Булды. Всё, җәмәгать. Без хәзер Ябыштырып карыйк әле, ябыштырмыйбыз, ябыштырмыйк. кирәк түгел, Агачак бит. Акса инде, кая ерак китә алмыйм моннан бер каяда. Мин аңа күземә булып бирде, Шәнечке белән тотып чыгыйк әле. Ул бит кабарачак хәзер. Әйе, Булай иттереп. Ябыштырмагач калармы бит инде? Dur кабарып кая беләсең. Булды. Ярар, җәмәгать, без моны озатабыз хәзер духовкага. Сез бу вакытта карагыз әле бергәләшеп, җиләк апа кычытканы ва киңәшләрен. Сәлем дускайларым, матур гына яшәп ятасызмы? Үземдә бер килеш кенә сезне сагындым. Сез дә мине көткәнсездер дигән уй белән башлыйк әле җаныкайларым. Бүген киңәшем балан хакында булыр. Күпме җырлар, шигырьләр иҗат ителгән бу бигрәкләр дә файдалы балан турында. Уңган хуҗабикәләр сентябрь-октябрь айлары җиткәч, кемдер беренче салкыннар төшкәч, җыеп, я верандага алып куя, я суыткычта саклый. Ничек сакласагыз да, истә тотыгыз. Бу җиләк кешелек дөньясын әллә ничә гасырлар буе дәвалый.
Qon basımın küyleydi, onun sifatını yaxşırta. Yürek işçilligin küyleydi. Salqın tidratirgan viruslardan saqlay janaqaylarım. Bu jilekni balon belishinden tish nishib kullanırga deysizmi? Hazır 3 retsept iretem. Vareniye yasap bula. 500 gram şistartılgan balonni blender bilan voqlab, 500 gram şeker qumi qo'shib bulg'atasizda, sovutqichda saqlaysiz. İkinci retsepti de shunday yo'q, lekin şeker o'rnina siyiq bal salasiz do'stqaylarim. Tag'in bir retsept ol balondan Mars. 200 gram balon üstüne 700 milligram qaynab chiqqan suv og'izasizda, 100 gram şeker qumi bilan bulg'atib qo'yasiz. Bunday vitaminli Marsni kuz, qish oylarında har oila kun sayin ishirga teyish. Yarar do'stqaylarim, bepkeylerim. Bugunga shular, selamat bo'ling'iz. Jilek opag'iz sizning bilan sog'lasha, esen sog' bo'ling'iz. Jilek apaga rahmatlarimizni bildirib, bizda topshiruvimizni davom etamiz. Firuza bilan engamani nimdir siraga qiziq o'rni yetdi. Mana hozirgi vaqtda necha jiring bor o'zingni bilasizmi? Sanab borasizmi? Uchot borami? Dunyoga chiqqanimi ili umuman yozilganmi? Yo'q, dunyoga chiqqan, nega dunyoga chiqqan? U yozilganlarni ansi balki menikida bor deb bir 50 jiring metadir deb ayta olaman men ani. Mana dunyoga chiqqan, yeysa endi u mana jir. Bu butun o'zingnikida ham sening boshqaruvi Ey, bütün Sibirga indi. Başka avtorlar bilan da bütün Sibirga. Qarali. Bulay yozilganlarin men sanab qana o'tirgan bir kunda 150 ga jeta bo'lgan. Oho. Qarali, eng kichik isrof jarangdan necha so'mga sotasan? Ha? Jirina qarab. Mana keldi de yarar, men tugul. Boshqa kishanda nima bir jirshi. Yash jirshi keldi. Jirshi bo'lasi kelar. Mana aytadi Sirdar. Bilasizmi? Jarag'iz necha so'm ekan? Yo'q, mana ko'plar deyalisiz, yo'q, uni bilasiz yo'q. Kimdir? Yo'q, men aytmayman. Kimdir 30 mingga sotaman, bilasiz, kimdir 50 mingga sotuvchilar da bor. Har bir jirning o'zi belgisi bor, uni konkret aytib bo'lmaydi. Jirning o'zine qarab, men hatto qo'y bir jirlarni boshqada berganim bor. Hatto shulay. Mana chunki bu sening tip oqsha ishlav niyati bo'ling. Yo'q, men ijod menim umuman oqsha ishlav o'rni biznes tugul. Men mana chin ko'ngil bilan nechikdir mana Xudoydan berilgan ne'mat deb mana men biroz ikkinchi yoqdan falsafiyroq yoqdan qarayim ijodga. Alaysa biror jarani bo'la ketaylik alaysa. Butunlay yaxshi siramag'ach qaraydi. Yetaribizda, kim biladi. Tartibing yaxshi bo'lsa. Biz yo'q, bilasizmi? Shu sen jing'ushi. Sendan jir mendan toba. Yo'q, bilasizmi, mana qo'y bir kishi bilan yo'qshinab aytganda, masalan bolalargaymi? Bolalarga nishigini sotib berasizmi? Yo'q, bolalarning atiyanilari bor dega. Yo'q, olay tugul. Mana qo'y bir kishilar bo'lar, ular bilan sen shu qadli tug'andan da yaqin bo'lasan. Menga mana betaraflik nishik menga shunday summa deb men ovozim ochilmay, tilim bormay oladi yerga, bilasizmi? Firuza tug'anim qarala. Yara sen so'ngroq yashirib hali sen meni neta boshlading hozir. Firuza tug'anim, bratim. Bu turda so'ngroq. Yarar, anlaşıldı. Ajir mana sen instrumentlarsiz. Ko'pgina avtorlar deb aytganda, kompozitorlar, ki ijod etuvchilar, men bilan kimdir bayon bilan keshivara, kimdir gitara bilan nima, shingir. Andaylarda bor, sen andaylarni bilasan, kimdir fortepiano bilan. Kimdir nida, сразу nida, kompyuterda aranjirovka ishlab, сразу ishlash. Sen instrumentsiz nechik keldi sana shi'r. Bardim bugun tamli qarashga. Shunda nima bo'ladi yasha. Qara, sen bigrak shoir. Yo'q, bu ne sharaqlar o'saklik sho'ka men hazırlamagan. Shundan boshlanaydi u. Ashlaymi? Demak yozib qaraga bo'la. Menim u bilasizmi? Boshimda aylana u, boshimda aylana. Sen boshdan aytsa, kiyerani boshda shi'r aylana. Voy, turlicha bo'lar. Ikki birgami? Turlicha bo'lar. Boshda shi'ri kelgan uchraqlarda bo'lar. Kelgan uchraqlarda bo'lar. İkisi birga kelgan uchraqda bo'lar, turlicha bo'larning. Tavlikdan qo'ysa konkret javob yo'q bu so'rovga. Bo'ladimi tunda tavlikning yo'qlarga yotdim, sikilib turasan. Ering narsa bo'ldi. TikTokda keldi. Tungi 2larda uyanib ketasiz.
диктофонга яздырмасаң инде иртәнгә онтыла, эх дип куям инде. Шуңа күрә төнлә килгән вакытта мин тиз генә минем телефон янында гына лилля дип яздырып куям да. Ну теге мотивларын инде. Анарысы ул көннәр буена теге нитеп билгеле бер Иңе бетәйнән соң. иңгә жүнгә килә инде. Башта бер төннә бер 8-10 нотасы килсә, иртән уянуга Шулай. 16-18-ләрдә килеп җитә. Менә җәмәгать көй язу процессы, җыр язу процессы Фирузәнеке шулайрак. Һәркемнеке үзенчә. Инде бу сәләтең югалмасын. Әле алга табада 40 кына түгел заманында миңа бер тапшырык килгәч, Булат менә 400 җырым җыелды инде дип әйтерлек булсын, яме? Алла бирсә. Амин. Я. Миңа бирек ташлады, мен синең чынлап та акча белән иҗатны бәйләмәм. Юк. Шун талантлы кеше шундый була ди. Ярар. Мин инде акчага корган булсам инде монда синең яныңда тормасым, наверное. Талант белән генә кибеткә кергәч, сез нәрсә белән түлисез? Талантым белән түлим дип бирмиләр шул. Шулай шул. Ипине дә, сөтне дә, халбасаны да. Так, безнең бар сиңа уеныбыз. Әйдәле. Әйдәле. Белемең буенча укытучы дидең син? Әйе. Татар теле әдәбият? Рус теле әдәбияты. Рус теле әдәбият. Юк инде, татар теле әдәбияты, рус теле әдәбияты. Икесе дә. Әйе. Плюс психолог. Ул вакытта ук инде ул, әллә качан. Хәзер бераз психологлар миңа әйтәләр, миңа күренә кирәк. Бераз гына ни. Хәзер үзем теге тирәнтенрәк өйрәнә башладым. Психологияны. Үзем өчен дә. Джо Диспензаны укып кара син. Джо Диспенза. Әйе. Джо Диспензаны сила мышления, сила воли. Сила притяжения, сила познания. познания. Башымны тутамали. Нәрсәсен әле ул сила притяжения түгел. Инде, Джо. Короче, Джо Диспензаның бөтен китабында укы. Шуннан үзеңә җавап табарга мөмкинсең. Укыганың бармы? Китап YouTube'та. Гомумән, мәктәптә укыганда мин уже кызыксынадым психология белән. Теге Дейл Карнегинның китапларын укыган бармы син? Әйе. Теге ничек Дуслар турында. Әйе, ничек завоевать друзей дип. Иң популяр китабы инде. Әйе, менә аның хәтле кызыл тышлы. Аның бөтен психологлар да шул китаптан язган булган инде. Хәзер шуны улым укый. Шул китапны хәзер улым укый. Так, ярар. Без укытучыдан инде әллә кая Дейл Карнегилар хәтле барып җиттек. Карале. Сынап карыйбыз синең укытучы белемеңне. Кит инде. Әйе, шулай. Утыр диктант язабыз. Мимха укытмаганга бит инде фәлән җал. Мин дә фәлән юк. Мин дә соңгы тапкыр 19 ел элек укыткан идем. Так. Мәкаләләр әйтемнәрне дәвам ит. Хәзерме син? Әйе, форазлап карыйк инде. Аны әлбәт. Аны бит укытучыга укыганда ул мәкаләләрне өйрәтеп бетермиләр барыбер. Кым җыелса, шүл була, су җыелса, күл була. Бин, дөрес. Бу Тукайдан. Кызык. Абда Тукайдан. Былтыр кысканга, быел Кышкыралармы? Быел. Я, ансы син инде шулай паямса эзеге әйттең. Җүләр ахмак син әйе. Кысканга былтыр. Кышкыралармы быел? Дөрес. Тау биегрәк булган сайын. Нишләп була? Төшүе? Юк. Тау биегрәк, әйе. Төшүе Шу куркынычрак. куркынычрак була. Мин шундый гына вариантны беләм. Юк, буна тау биегрәк булган сайын тау башына менеп, Төшүе төшү авыррак. авырак була. Юкмы? Егылып төшү юк. Егылып төшсәң, катырак авыртачак дигән кебек. Тыңгырак авыртачак биектән егылып төшсәң. Юк, менә кара менә ничә подсказка менә теге. Күз күреме? Әйе. Ну, Ераграк буламы? әйе, ераккарак күз ташлап була. Ераграк. Ошо бит инде. Биек тодан ерак. Киләләр икән, киләләр. Мәкалме соң бу? Бу мәкалә, әйе. Тау биегрәк булган, сен ераккарак күз ташлап була дигән. Ну, монда мәкаләләр, әйтемнәр дә бар инде монда. Так, юл нәрсәсез булмас ди. Юл нәрсәсез булмас. Юл нәрсәсез булмас менә. Мажарасыз түгел инде. Yo, мажарасыз да булмаса, я ансы да кара туры килә. Yo, миңа калса. Асадрес. Әйе, нәрсәсез булмас инде. Бар бит әле олы юлның нәрсәсе? Тузансызмы нәй? Әйе. Тузансыз булмас. Юл тузансыз булмас. Логично. Кышкы юлда юктыр инде. Бу җәйге юлга кагыладыр.
Томасын сен білесің, дүе де бөлек. Энә дә бүләк. Әдіріс түгіл, түйме де бөлек деген. Юк, бездә энә ул. Бізде де энә. Мұнда түйме дегенден шептір. Шер ките. Әле Нәрсә нәрсәсе кала? Шер ките. Нәрсәсе каласың әле? Мәселен, цирк ките, клоунлары қала бит әле. Да, яшенке. Мұнда шер ките. Гадәт қала дей. Шундай бар. Шулай, нәқ шулай. Дөрес. Шулай ма, дөрес ме? Дөрес. Кеше халқын күзәт, ә үзеңнекен Түзәт. 100% дөрес. Алайса қой бір кішінекен сәтіп жүреді. Ай. Үзінекен білмейлер. Вот. Шулай. Мен яраны түзәтір. Нәрсе? Жылы сүзме? Дөрес. Бір яқшы сөз. Жылы сөз, яқшы сөз. Дөрес. Дөрес касарым. Кім ішләмей, шул. Ашамай. Таңылшынсы бары. Кім бізде ішләмей, шул бізде ашамай. Онсы қызығырақ. Онсы заманша. Кім мәселен бізден? Кім бізден? Бәбі, тәмлі күрәшті ішләмей, шулар бізде ашамай. Бәрі қуып жіберәз барысында. Менә син эшләдең, син ашыйсың. Фирүзә ашарға пішірмәсә, демәк, нәрсе була? Капут була. Капут була, Фирүзә ашарға пішірмәсә, идәгілері Фирүзәгә капут ясыйлар. Солай ма? Алай түгел инде. Мұсы қызығы үшін ғана yazылған. Яра. Бұлда, бұлтар бишлі. Мәзәк үшін генә инде. Мәзәк үшін, әлбәтте. Шулай тұрып, достар, әйдәгіз дегустация ясық. Фирүзә, башта, менің ішін білем бит нешек екенім. Кесіп қоялым, кесіп қой. Мен сеңа көрсетем, дұрыс болды ма сенің бұл пішіруің дұрыс түгел ме? Қазір білербіз. Yok, evet kesiyle özü bulay pişken kamarı pişken kabargan. Big motor. Hazır. Mesela koşatan fotografyası. Sen bilədirin mi ne? Ya öyle jiberdiler. Taratam. Şoğuk bitindi. Şov bitindi. Şoğuk bitindi. Yok, bunda bilesin bunda. Burası yımrı. Bunda yımrı hem bunda rulet formasında işlenilgen. Yani bunu çıtır şeygenler de türgenler. Eğer de üstün kaplamagan bulsa, menen uylağanım üstün aşıp pişiresin deyim etem. Sen jingildeyin dedim uylağanım. Şimdi üstün kapladım. Numeyden bana maladis. Yok, menimçe sen 100% tugel, no 80-85% yakın kildin. Emin etkenim var, eğer de 80% yakın kilesiken demek siz Şınlaştı Ali. Şınap. Oy Allah'a şükür. To'xtatsa yo'q. Әлі жеңішті башта ашап қоймады. Абдурак ашарлық төгілді. Қойнар ризық қаратамын я. Ну? Қойнар ризық бек қойнар. Ну, әйттіз бұл. Жұқа. Қойнар азықны ғадатты тәмі білілмей деп әйтелер. Білдемі? Қамне бұла? Үріп тұрайын. Кәмілі, жамағай. Фирүзә, сен молодец. Әфәрин, бик тәмле келіп шықты. Бик тез ішләдің, тез башқардың. Шылай болғаш, біздің тапшырыбыздың генераль партнері болған Кукмара металл заводынан әлігі Кукмара табасы. Сенеке. Ой, Бұл бик рахмет. яқшы да ба? Бұл қара, сен менен алтындан жегіртілген, көресің мен? Мен кухняға туры келе бит бұл, менің интерьерға. Міне интерьеріңа болса, бұл таба сенеке. Достар, әгер сіздер шыны табан алырат дәсәгіз, интернет кебет аша алырға мүмкінсіз, емен? Кукмара металл заводынан мына интернет кебетінен алырға мүмкін. Дейсе аларының бар фирменді кебетлері Кукмарада. Бар Қазанда 4 кебет, Павлёхин урамы 114, бірінші кебетлері шында ашылған ем. Рихард Зорга урамы 11-бі, адресі бойынша орнашқан Горький парк Сәуде өзәгінің бірінші қатында. Мусин урамы 23-бі, һәм Ленинградский урамы 27 адресі бойынша орнашқан бәхетлі кебетінің бірінші қатында Кукмара кебетлері. Табалар, кәстүрлер, қазаннар, шойыннар, нәрсе керек, бүтін нәрсе бар. Нержавей команда газ плитасы үшін, электр плитасы үшін, индукцион плита үшін де хатта сауыт сабалары бар. Аларға зур рахмет. Сен ашылық зур рахмет келгенің үшін. Мен сені құтлайым. Рахмет. Рахаттанып пішір, тәмлі сыйла, тәмлі ризықлардан сыйла өзінің ғойләңді. Бек зур рахмет. Тілектерің болса, еріштіре аласың тамашашыларға. Яшы тұрып, көмі шыққан. Тамашашыларға ең ілік, исәнлік саулық, тыныш ғұмырлар тілейм.
Яңа җырлар. Яңа җырлар, булачак Алла бирсә, күзәтеп барыгыз. Әйтергә унытканмын, аннарысы минем шулмы сөю дип аталган иң беренче җырым быел Мәскәүдә Кремль сараенда яңгырачак Алла бирсә. Ишеттегезме, так что Мәскәүләр килегез, яме? Әлегә татар җыры фестиваленә. Фирүзә, мин сине котлыйм тагын бер кат. Зур рәхмәт. Иҗатың гөрләп шишмә теге. Иҗатың. Аңладым. Иҗатың гөрләп ташысын. Амин. Елгалар булып, дәрья булып аксын. Яңа җырлар көтеп калабыз синнән. Яңа клиплар TMTV телеканалында. Әлбәттә, гаилә бәхете. Һәм инде нәрсә, дуслар, бүгенге саблашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле керәшне һәр атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барык. Сау булыгыз. Ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз.